хәл борын заманнарда, әллә кайчан булган ул чорларда, ай мөлдерәп тын күкләргә тулган, бер сәгатьтә чәчәк аткан бакчаларда гөлләр, балалар да, ай үсәсез атна үскән диләр, ул елларда йолдызлар да чиксез, зәңгәр күктә көн иткәннәр, кешеләрнең һәр теләген үтәп, бәлки, әле һаман шулай көн итәдер, алар бер йолдызны сайлап ал да теләк теләп кара. Шул борынгы чорда инде ерак бер авылда бер кечкенә кыз яшәгән, һәм билгеле, ул да ай үсәсен атна үскән, тик берәбер